рухи чисталык билгесе. Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва салламнан тәүбәгә килүнең билгесе турында сорагач, ул үкенү дип җаваплаган. Пайгамбар үзе көненә 70-тән алып 100 тапкырга кадәр астагфируллах дип тәүбә итә торган була. Кешеләр арасында тәүбә итәрлек гөнаһ кылганым юк, хәтта берәүне рәнҗеткәнем юк диючеләр бар. Андыйлар гамәлләрендә үкенерлек сәбәпләр тапмый. Гөнаһ ул беренче әйтергә кирәк, Аллаһ тарафыннан тыелган һәрбер әйбер. Эш буласынмы, сүз булсынмы, хәтта уйлау, кайбер фикерләр, аларда гөнаһка керү мөмкин. Шит кешенең хакына тию, шит кеше турында сөйләү, артыннан безнең тәүбәләр халкында инде таралган мәгънә гайбәт сөйләү инде, яисә моңа караганда тагын авыррак әйбер ул ялган сөйләү. Булар бөтенсе дә гөнаһ. Хижри белән 3-нче гасырда яшәгән суфи галим Әбу Хафс Гомар әл-Хаддад әл-Нисабури үлемнең билгесе бизгәк тоту булган кебек, гөнаһлар да имансызлык билгесе дигән. Кеше изгелекне эшләгәндә борчылмый, күңел тыныч. Гөнаһны эшләгәндә әлбәттә кешенең күңелендә ниндидер тынычсызлык, канәгатьсезлек тә бар. Югыйсә, вакыт үтү белән кеше бер ияләнеп китсә, ул гөнаһларны эшләүгә, тау хәтле гөнаһларын да кеше бер дә уйламыйча, бер дә аптырамыйча, бер дә юксынмыйча аларны эшләп куя. Әмма нинди генә гамәл кылса да кешегә үзен үзгәртергә мөмкинлек бирелә. Бу җир йөзендә яшәгәндә аның моңа тулы хакы бар. Гомере ахырында гына туры юлга басканнарның Аллаһ рәхмәтенә ирешүе турында күпме хикмәтле хикәятләр бар. Бу ихластан тәүбә кылучының теләге кабул булуга ишарә. Тәүбә күңелдә җыелган кирдәне шулай ук җуып җибәрер өчен Аллаһ тарафыннан бирелгән бик зур бәхет. Менә күз алдыбызга китерик. Әйтеп киткәнебезчә, хата бөтенебездә дә бар. Бөтенебездә дә бар. Бер кеше дә менә басып, миндә юк дип әйтә алмый. Бер кеше дә әйтә алмый. Хәзер шуны күз алдыбызга китерик. Күңел чистарынырга тели, тәүбә юк. Кеше нихәтле авыр хәлгә калган булыр иде. Аллаһ та шуңа күрә менә күңелләрне җимшатыр өчен, күңелләрне нечкәртер өчен тәүбә кылган. Тәүбәне яраткан. Һәм әйткән булган Пәйгамбәрбез аша, кыямәткә хәтле тәүбә ишекләре ачык. Начар гамәлләр кылучының тыныч яшәве бик икеле. Ислам буенча әз генә үкенеп тә гөнаһлардан баш тартмаучыга бу дөньядан киткәч тагын да авыррак булачак дип санала. Кеше гөнаһлар Аллаһның рәхмәте белән, намаз уку белән бетерелә. Аллаһ та ураза тоту белән гафу итә. Хаҗ кылу белән гафу итә, садака бирү белән гафу итә. Кимчелек һәрбер кешедә бар, шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссәләм әйткән булган: "Кулли ибн Адам хатта" дигән. Һәрбер адам баласы гөнаһлы дигән. Ва хайрул хаттаин тавабун дигән. Хата кылучылар арасында иң хәерлесе тәүбә кылучы дигән. Ләкин бар әйтеп киткәнебезчә олы гөнаһлар. Бу гөнаһлардан әдә баласы катгый рәвештә сакланырга тиеш. Мәсәлән, әтиәнине рәнҗетү. Мәсәлән, кешене үтерү. Мәсәлән, кеше малына, хакына тию, яисә кеше хакын кайтармау. Хәзерге вакытта, безнең вакытта бу бик киңне таралган. Туганнар арасында да, күршеләр арасында, дуслар арасында, эшмәкәрләр арасында да. Кеше үзе намаз укый, уразасын тота, ләкин кеше хакын кайтармый. Яисә әҗәткә алып тора, бурычын кайтармый. Бу улы гөнаһ, моны белеп торырга кирәк. Тәүбә батырлык сорый. Гөнаһны тану һәр кешенең дә көченнән килми. Пайгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның сахабасы Ибн Мас'уд шин тәүбә үкенгән гөнаһыңа кире кайтмау дигән. Коръәннең Әл-Хуҗурат бүлмәләр сүрәсендә кем тәүбә итмәүче булса, алар залимнәрдән диелә. Аллаһ Тәгалә алдан баласына ике юл күрсәткән. Берсе җәннәткә бара торган юл, икенчесе җәһәннәмгә. Беренче юл Аллаһтан ризалыгына бара, икенчесе Аллаһтан ачулыгына. Аллаһ Тәгалә ике юлны билгеләп куеп, икесенең соңгы нәтиҗәсен дә билгеләп куйган. Югыйсә бездән кешеләрдән яшерә алыр иде.
Менә ике юл, берсе яхшылык белән, берсе нәфескә биреп, үзегез сайлагыз дип Аллаһ та әйтә алыр иде. Аллаһ та шулай дип әйткәндә, Аллаһ та әйткән, сайлагыз. Турыдан туры түгел иде. Шул мәгънәдәге сүзләр белән сайлагыз дигән. Ләкин белеп торыгыз дигән бу юлның нәтиҗәсе шул. Бу юлның нәтиҗәсе менә шул. Кеше җәннәт, җәһәннәм барлыгына ышанырга, ышанмаска мөмкин. Күзе күрмәгән, кулы тотып карамаган. Ләкин киләчәге өчен борчылган кеше үзенең яшәү рәвешенә беркайчан да битараф була алмый. Фәрештәләрдә юк нәфес. Фәрештәләрдә нәфес дигән әйбер юк. Нәфес бар кешеләрдә һәм җиннәрдә. Хайваннарда үзенә карата. Һәм шуңа күрә галимнәр әйткән булганнар, адәм баласы үз нәфсен тыя белсә, фәрештәләргә караганда да өстенрәк дәрәҗәләргә чыгыр дигән. Дип әйткәннәр галимнәр. Пәйгамбәрнең үлеменнән соң беренче буын мөселман галиме Әл-Хасан Әл-Басридан әдәпкә өйрәнгәндә күп кырлы файда алу өчен нәрсәгә бигрәк тә игътибар итәргә кирәк дип сораганнар. Галим дин гыйлемен алырга һәм аны аңларга, дөнья малына дөрес мөнәсәбәттә булырга, Аллаһ каршындагы вазифаларыңны белергә дип җаваплаган. Моннан 13 гасыр элек әйтелгән сүзләр хәзерге заман белән ничек аваздаш. Дин гыйлемен алырга һәм аны аңларга. Бүген без намаз укып, ураза тотсак та, хаҗ кылсак та, еш кына ул гамәлләрнең хакыйкый мәгънәсен белмибез. Тәүбә кылуда да шулай. Хәзерге дин әһелләре дә тәүбә ул яңа көннең башлангычы һәм адәм баласының рухи тормышының аерылгысыз өлеше булырга тиеш ди. Мәрхүм Абдулхак хәзрәт Саматовның әйткән сүзләрендә хәтерлим мин. Ул безгә булай дигән инде, ир белән хатын кыз бер-берсе белән әрләшеп, гаиләдә инде ирле хатынлы араларына берсе хәтта шүпчелеген апчыгарга җыенганда да ул чыкканчы бәхилләшеп чыгарга тиеш дип әйтә иде ул. Ни өчен? Чөнки билгеле түгел. Шул шүпчелеген ташлаганда да кире аламы, юкмы? Исән каламы әле, юкмы? Хәтта шундый мәсьәләдә дә Абдулхак хәзрәт әйтә иде, бәхилләшеп чыгып китәргә кирәк. Менә бу безгә хәзерге вакытта кешеләр арасында бик тә җитми. Бер-берен белән гафу итеп, бер-берен белән бәхилләшеп, бер-беренә ачулык тотмыйча яши белү. Бу бик кадерле әйбер. Һәм Аллаһ та бит сез сораган идегез, тәүбәне ни өчен биргән Аллаһ Тәгалә дип. Аллаһ Тәгалә безне, адәм балаларын, гөнаһка баткан кешеләрне гафу иткәнен истә тотып, без дә Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйтеп, якын кешеләребезне гафу итә белер өчен биргән Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгаләнең гафу итүче дигән исемен искә алып, Гафурур Рахим, гафу итүче һәм мәрхәмәтле дигән исемен истә тотып, без дә Аллаһ бирсә башкаларга мәрхәмәтле булып, аларны гафу итә белик дип. Хакыйкатьтә иман китереп инанучылар, игелекле гамәл кылучылар, намазларын үтәүчеләр, зәкатларын бирүчеләр, барысының да Раббылары алдында әҗирләре бар. Алар өстендә хәвеф тә булмас, һәм алар кайгырмаслар да. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Кешелек тарихында дөньяга гадәти булмаган рәвештә килгән кешеләр өчәү генә. Аларның беренчесе Адам галәйһиссәлам, әтисез, әнисез барлыкка китерелсә, беренче хатын кыз Хауа әнисез генә дөньяга килә. Андый кешеләрнең өченчесе Гайса пәйгамбәр. Аңа бу фани дөньяга ир заты катнашыннан башка гына дөньяга килергә насыйп булган. Гайса пәйгамбәр исламда иң хөрмәт ителә торган пәйгамбәрләрнең берсе. Изге Коръәндә ул Мессия, көтмәгәндә килгән афәттән куткаручы, Мәсих, Рухуллаһ, Аллаһ рухы, Кәлимуллаһ, ягъни Аллаһ сүзе дигән сыйфатлар белән сурәтләнә. Аның анасы Мәрьямгә тулы бер сүрә багышланган. Аллаһның китабында Гайса пәйгамбәрнең тормышы турында күп тапкырлар искә алына. Кемдер өчен бу гаҗәп тоелыр, әмма башкача була да алмый, чөнки Гайса галәйһиссәлам бер Аллаһлыкка гына чакырган пәйгамбәр. Булачак пәйгамбәр Гайсаны дөньяга китерәчәк Мәрьям кичкенәдән үк Аллаһка күп гыйбадәтләр кылып, Иерусалим гыйбадәтханәсендә яши.
Ул балиғлыҡҡа ирешкәч, бер көнне аның янына Аллаһның илчесе Җәбраил фәрештә бер матур ир кеше ҡиәфәтендә килә һәм аңа тиздән улы тыуасағы турында хәбәр итә. Мәрйәм бу хәбәргә бик ныҡ ғәжәпләнә. Мин бит кейәүдә түгел, шулай уҡ мин зина ҡылыусы да түгел, ди. Җәбраил ғәләйһиссәләм маңа җавап итеп, Мәрйәмнең исенә Аллаһның һәр нәрсәгә көсө җитүче ҡөҙрәтле зат икәнлеген исенә төшөрә. Мәрйәм шулай мөғжизалы рәүештә баласын тапҡаннан соң, шәһәр халҡы аны бозоҡлоҡта, зина ҡылыуҙа ғәйепләй. Шул ваҡыт Аллаһның ҡөҙрәте белән йәнә бер мөғжиза була. Бишектә ятҡан кешкенә Ғайсә зурлар теле белән сөйләшә башлай. Бу ваҡиға турында без Мәрйәм сүрәсенең 27-33 аятларынан уҡып белә алабыҙ. Ниһайәт, ул баласын күтәреп халҡы янына ҡайтты. Әйттеләр: «Ах, Мәрйәм, дөрөстән дә син хайран ҡалырлыҡ эш эшләдең», диделәр. «И Харунның сеңлесе, синең атаң да яман кеше түгел иде, анаң да бозоҡ ҡатын булмады». Шуннан соң Мәрйәм баласына ымлады. Кешеләр: «Бишектәге сабый белән без нисек сөйләшик?» диделәр. Шунда сабый телгә килде. «Мин Аллаһның бәндәсе», диде. «Ул миңа китап бирде һәм мине пәйғәмбәр итте. Ҡайҙа ғына булсам да, ул мине мүбәрәк ҡылды. Ғүмерем буйына ул миңа намаз уҡыуны вә зәкәт биреүне әмер итте. Мине анама игелекле булырға бойорҙо. Мине бәдбәхет залим итеп яралтмады. Туған көнөм, үләсе көнөм, терелеп ҡәберҙән чығасы көнөм ҡотло, сәләмле булсын». Тирә-яҡтағыларны шушы сабыйның сөйләшеүе бик ныҡ ғәжәпкә ҡалдыра. Һәм алар бу баланың хикмәтле булыуына инанып, башҡа Мәрйәмне мыҫҡылламай башлайлар. Әлеге хикмәтле бала турындағы хәбәр Израиль патшасына да ишетелә. Һәм ул тәхетен юғалтыуҙан ҡурҡып, бу баладан тиҙерәк ҡотолорға ашыға. Мәрйәм кешкенә Ғайсәне алып, Мисыр дәүләтенә ҡашып китәргә мәжбүр була. Мисырда 12 йыллап йәшәгәннән соң, алар Аллаһ әмере белән Палестинаға ҡайтып, Назарет шәһәренә урнашалар. Ғайсә кешкенәдән үк тырыш, үҙ йәшенә ҡарата бик аҡыллы бала булып үсә. Дин ғилемен тирән үҙләштерә. Ғалимнар белән әңгәмә ҡорғанда, ул аларны зирәклеге белән җиңә торған була. Ғайсә пәйғәмбәргә 30 йәшләр тулғаш, Аллаһ Тәғәлә аны пәйғәмбәрлек вазифасына чаҡыра һәм үҙенән Инжил китабын, ягъни Евангелияны бүләк итеп бирә. Безнең экспозицияда Ғайсә ғәләйһиссәләмгә бағышланған шамаилдә автор Ришат Салахетдинов нәҡ менә шушы олуғ ваҡиға турындағы аятларны файдаланған. Ғайсә ғәләйһиссәләм үзенең уҡыусылары, ягъни апостоллары белән бергә шәһәрҙән шәһәргә йөрөп, кешеләрне хакыйҡәткә, бер генә Аллаһҡа ғибәдәт ҡылырға чаҡыра. Аллаһ Тәғәлә аңа башҡа пәйғәмбәрләргә дә биргән кебек, аның пәйғәмбәрлеген раслау, дәлилләү өсөн мөғжиза ҡылыу сәләтләре бирә. Шундай мөғжизаларның беренчесе аның ауыру кешеләрне дауалый алыу сәләте. Аның дауасынан бик күп кешеләр үзләренең ауыруларына дауа табалар, хәтта тумыштан суҡыр кешеләр дә күрә башлай. Мөғжизаларның икенчесе Ғайсә пәйғәмбәрнең һәр бер өйдә кешеләрнең нәрсә ашағанын, иртәгегә нәрсә ҡалдырғаннарын һәм ҡайбер очраҡларда хәтта нәрсә сөйләшкәннәрен дә белә алыуы. Ғайсә ғәләйһиссәләм мөғжизаларының иң юғары нуҡтасы аның үлгән кешеләрне терелтә алыуы һәм балшыҡтан ҡошлар ясап, аларны очортоп ебәрә алыуы. Ғайсә ғәләйһиссәләмнең мөғжизалар күрсәтә алыуы турында күп фактлар саҡланған. Тик Аллаһ тарафынан индерелгән тылсым көшөнә, Ғайсәнең аның илчесе булыуына ҡәрҙәшләренең күпселеге ышанмаған, Аллаһның бер һәм берҙән-бер булыуына инанмаған. Ул ваҡыттағы дин эшлеклеләренең хәйер фатихасы белән Ирод патша җитәкселегендә яһүдиләр Рим империясы хөкүмәте ҡаршында Ғайсә пәйғәмбәрне сихырчы, фитнә чығарыусы дип күрсәтәләр һәм аңа үлем җәзасы бирдерүгә ирешәләр. Ләкин бөйөк Аллаһ үзенең пәйғәмбәрен бу юлдан язған халыҡтан саҡлый. Бер төркөм суғышчылар һәм яһүдиләр аның йортона
үтерергә дип бәреп кергәч, Аллаһ алдан вәгъдә иткәнчә Гайса пәйгамбәрне күккә тере килеш күтәрә. Риваятлар буенча Гайса пәйгамбәрне яһуд динишлекләренә саткан аның укучысы Иуда Аллаһның хикмәте белән Гайса пәйгамбәр кыяфәтен ала. Һәм патша сакчылары, яһудиләр аны Гайса пәйгамбәр дип тотып алып, мыскыллап, шәһәр буйлап йөрткәннән соң тәрегә кадаклап куялар. Менә шулай үзләренә яхшылык кына теләгән пәйгамбәрне алар үтердек дип шатланалар. Ләкин бик нык ялгышалар. Аллаһ Коръәни Кәримдә Ән-Ниса, ягъни Хатын-кызлар сүрәсенең 157-158 аятларында Гайса пәйгамбәрнең яһудиләр тарафыннан үтерелмәгәнлеген хәбәр итә. Аллаһның илчесен Мәрьям углы Гайсаны үтердек дигәннәр өчен аларга ләгънәт булсын. Гәрчә аны үтермәделәр дә, асмадылар да. Фәкать аларга Гайса булып бер кеше күренде. Юк, аны үтермәделәр. Аллаһ аны үз хузурына алды. Аллаһ гыйззәт ва хикмәт ияседер. Гайса галәйһиссәламгә Аллаһ Инҗил китабын индерә. Тик аның беренче нөсхәсе сакланмаган. Безнең заманга килеп җиткән Инҗил исә Гайса галәйһиссәламның укучылары тарафыннан төзелгән. Аларда бары тик Гайса пәйгамбәрнең тормышы һәм пәйгамбәрлек миссиясе турында истәлекләр генә язылган. Аллаһның илчесе Мөхәммәд галәйһиссәламнан күп кенә хәдисләрдә Гайса пәйгамбәрнең дөнья бетәргә берничә ел калгач, яңадан җиргә киләчәге турында хәбәр ителә. Ул җирдә берничә ел яшәячәк, бу чорда табигатьтә, җәмгыятьтә тынычлык, гаделлек хөкем сөрәчәк. Кешеләр бай тормышта мохтаҗлыклар күрмичә яшәячәк. Гайса пәйгамбәр бу икенче килүендә дә кешеләрне бер генә Аллаһка гыйбадәт кылырга чакырачак. Гомумән, Гайса пәйгамбәр бер вакытта да үзен иләх дип атамаган, Аллаһның улы дип атамаган. Һәм үзенең әнисенә үзенә гыйбадәт кылырга чакырмаган. Чөнки ул бер Аллаһлык принцибына, һәрбер диннең нигезендә булырга тиешле бер Аллаһлык принцибына каршы килә. Исебезгә төшерик, пәйгамбәрләрнең төп миссиясе бер генә Аллаһны танырга өйрәтү һәм кешеләрне бер генә Аллаһка гыйбадәт кылырга чакыру. Моңа дәлил рәвешендә изге Коръәннең Әл-Гимран сүрәсендә Гайса галәйһиссәламның үз халкына мөрәҗәгате язылган аят бар. Хакыйкатьтә Аллаһ минем Раббым һәм сезнең Раббыгыз. Аңа гыйбадәт кылыгыз. Бу туры юл. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله العظيم. Bilgənəgizcə, Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləm bu dünyağa kişilərini la ilahe illallah, Allah'tan tış gıybədət qılarday, ana tırmışını bağışlarday, onun için yaşarday, tırmışının maksatı bularak kuyarday, Allah'tan tış
илах, тәңре юк икән принципка чакырды. Һәм әлбәттә ул моңа чакыргач бик күп кеше аңа каршы килделәр һәм төрле чаралар кулланып аны бу чакырудан туктатырга тырыштылар. Хәтта син мәҗнун, син тиле, дивана, шагыйрь, сихерче дип төрле кушаматлар биреп пәйгамбәребезне мыскылладылар. Һәм көннәрдән бер көнне Курайш кафирләре, мушрикләре килеп сорадылар пәйгамбәрдән: "Әгәр дә син чын барлыкта пәйгамбәр икән, безгә муҗизалар күрсәт. Без чүлдә яшибез, суыбыз әз. Шушы чүлләрне бакчаларга әйләндер. Без фәкыйрь кавым, арабызда артык байлык юк. Шушы Ухуд тауларын алтынга әйләндер. Без исселектә яшибез, безгә су җитми. Шушы кыры чүлләрне елгаларга әйләндер." Пәйгамбәребез рахматан лил аламин, гарәмләргә рахмат буларак җибәрелгән кеше буларак, ул рахмат булуның нәтиҗәсе дә безгә менә шундый чамадан тыш муҗизалар бирмәү. Бәлки Аллаһ Тәгалә менә түбәндәгечә аятларны иңдергән һәм әйткән: Алланың барлыгын, берлеген, вакыты турында билге юк. Чөнки ул мөһим түгел вакыты. Мөһим булган нәрсә, мөһим булган әллә нинди чамадан тыш супер дик муҗизалар эзләмичә, табигатьтәге вакыйгаларга карап, андагы аятләргә, андагы муҗизаларга карап, Аллаһ Тәгаләне танырга өнди безне Аллаһ Тәгалә. Ничен? Чөнки әгәр дә Аллаһ Тәгалә шундый чамадан тыш бер муҗиза күрсәтсә иде, чын барлыкта гарәп ярым утравын, чүлдән гыйбарәт ярым утравны, Аллаһ Тәгалә өчен аны бакчаларга, урманларга әйләндерергә бернинди авырлык юк Аллаһ өчен. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең көче һәр нәрсәгә җитә. Ләкин Аллаһның куйган бер кагыйдасы бар. Әгәр дә ул бер муҗиза күрсәтә икән, һәм кешеләр ул муҗизаны күреп тә ышанмыйлар икән, артыннан газап килә. Артыннан бер афат килә. Һәм пәйгамбәребезне рахмат буларак җибәргән Аллаһ Тәгалә аның кавмына, аның уммәтенә афат, зарар, ниндидер авырлык булмасын дип, шушы аятларны җибәрә ки, кешеләр дөньяга карап, табигатькә карап, үз-үзләренә карап, һәм табигатькә карап, гыйбрәт дәрес аят алсыннар. Һәм бөтен бу вакыйгаларны Аллаһ Тәгаләне игътибар итсәгез, аят дип атый. Аят ва аятун лахум. Алар өчен аят. Коръәндәге җөмләләр аят. Һәм табигаттагы булган вакыйгалар һәм үзебезнең хәлебез дә аят. Ягъни укыла торган, гыйбрәт алына торган, дәрес алына торган әйберләр.